Соңгы ике атнада бала хакы турында сөйли идек. Һәм шуның иң олы, иң зур вазифабыз бала хакы, ул да булса балабызга матур гүзәл тәрбия, әхлак, дини әхлак һәм дини гыйлем бирү. Инде бу һичшиксез безнең өстебездә иң зур йөкләнелгән вазифабыз. Ягъни без үзебезнең балаларыбызга гүзәл әхлак, гүзәл тәрбия бирергә тиешбез. Дини гыйлемен үстертергә, өйрәтергә тиешбез. Бу безнең өстебездә иң олы бер вазифа булып тора. Шул ук ананы сайлыйбызмы без? Укытучысын карыйбызмы? Кардәшләрен, дусларын нинди икәнлеген карыйбызмы? Төп максат нәрсә? Баладан дини, Аллаһтан курка торган бәндәне тәрбияләү. Умар ибн Умар радиллаһу анһу әйтә иде: "Үзенең балаңа гүзәл холык, гүзәл әдәп өйрәт. Чөнки чынлыкта кыямәт көндә синнән сорау алачаклар. Ничек син аны тәрбияләдең?" Ягъни без ир буларак, әти буларак бездән кыямәт көндә сорау алачаклар. Ничек син балаңны тәрбияләдең дип. Һәм нәрсәне син өйрәттең балаңа диделәр. Һәм андан сораячаклар. Ягъни баладан сораячаклар, ул атасына, анасына карата. Хөрмәт күрсәттеңме, юкмы? Һәм итагатьлек кылдымы, юкмы дип. Ягъни без аңларга тиешбез. Аллаһ субханаһу ва тааля безгә баланы әманәт итеп бирде икән, кыямәт көндә без аның өчен җавап бирәчәкбез. Балага нинди тәрбия бирдек, балага нинди гыйлем биргән икәнлеген теге ашаттымы, киендердемме түгел. Нинди әдәп, нинди әхлак, нинди дин гыйлемен без балабызга бирдек, нәрсәгә өйрәттек дип, аның өчен без һичшиксез җавап бирәчәкбез. Һәм моның турында белеп, аңлап, инде шуңа әзер булырга тиешбез. Суфиян ас-Саури әйтә иде: атасы белән анасының балага карата вазифасы нәрсә? Иң беренче яхшы исем бирү. Икенче, бәлагатькә иргәч ул баланы өйләндерү, кияүгә чыгару һәм аңа гүзәл холык тәрбияләү. Ягъни ул балага шул гүзәл холыклы кеше булырга тиеш дип. Ягъни без мөмкин кадәр көчебезне сарыф итәргә тиешбез, аның холкын гүзәл итеп ясар өчен. Һәм бу безнең вазифабыз. Моны белергә тиешбез. Чөнки Аллаһ субханаһу ва тааля иң беренче әти-әнисеннән моны сораячак. Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәни Кәримдә әйтте, Тахрим сүрәсендә: "Эй иман китергән бәндәләр, ку анфусикум ва ахликум наран." Үзегез өчен һәм үзегезнең әһелләрегез өчен, ягъни гаиләгез өчен, туганнарыгыз өчен куркыгыз уттан. Вакудуха нас вал хиҗар. Ул нинең? Утның утыннары кешеләр һәм ташлар диде. Ягъни җәһәннәм уты кешеләр һәм ташлар яна торган урын. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля безгә әмер итә: үзегез өчен һәм үзегезнең гаиләгез өчен куркыгыз ди. Һәм бу аятны тәфсирләп биргәндә Ибн Кәсирдә килә Даххакның сүзләре. Даххак исемле галим әйтте: ягъни һәр мусульман тиеш, ягъни бу фарыз булып тора, ваҗиб булып тора, үзенең гаиләсен өйрәтергә. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә нәрсә фарыз икәнлеген һәм нәрсә харам икәнлеген. Һәм фарызга өндәп, ягъни харамдан сакланырга. Ягъни без үзебез өйрәнеп, инде һичшиксез без үзебез динебезне белмибез икән, без ничек балаларыбызны өйрәтә алабыз? Ягъни иң беренче без үзебез белеп, икенче үзебезнең балаларыбызны, хатыннарыбызны, туганнарыбызны өйрәтергә тиешбез. Бу фарыз, моны эшләргә кирәк. Намаз фарыз кылынды, ураза фарыз кылынды, байлык бар икән, закатын нитергә тиеш, урлау харам, аракы эчү харам. Ягъни бу әйбер эшләү харам дип, инде без иң беренче үзебез харамнан ярак булып, Аллаһ Тәгаләнең фарызларын үтәргә тиеш, икенчедән үзебезнең балаларыбызны шуны өйрәтергә тиешбез. Һәм менә шул моның турында Аллаһ субханаһу ва тааля шул аятында әйтте: үзегез өчен һәм үзегезнең гаиләгез өчен куркыгыз җәһәннәм утыннан диде. Шуның өчен иң беренче әти-әнисе ул тәрбияли. Әти-әнисе балага иң беренче тәрбия бирә. Һәм иң беренче андан сорау алыначак: ничек ул баланы тәрбияләде? Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям моның турында үз хадисендә әйтте: "Куллукум ра'ин ва мас'улун ан рa'аятикум." Сез бөтенегез дә көтүчесез диде. Ягъни сез бөтенегез дә көтүче. Ягъни бөтенегездә бер көтүегез бар, аның өчен җавап бирәчәксез ди. Һәм дәвам итте: "Имам үзенең җәмәгате өчен, ире үзенең гаиләсе өчен, хатыны өчен, хатынны иренең гаиләсе өчен җавап бирәчәк" диде. Ягъни Аллаһ субханаһу ва тааля безгә әманәт итеп бирде икән, ир буларак, хатын бар, балалары бар, хатын буларак
иренең гаиләсе йорты бар, менә шул көтү Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм аңлашылсын өчен дип көтү дип тиңләде. Һәм дә шул көтү өчен җавап бирәчәксез диде. Ягъни Аллаһ субхана ва тааля бездән сорау алачак. Ягъни Аллаһ субхана ва тааля «Ар-риҗалу каввамуна аля ниса» дип әйткән сүз, ир кеше хатын кыздан олырак куйган дип нәрсә? Нәрсә белән олырак куйган? Чөнки ул мәс'улият белән, җаваплылык белән. Ягъни ир кеше үзенең хатыны өчен җавап бирәчәк. Хатыны харам кылып йөрдеме, йөрмәдеме? Хәләл ашадымы, харам ашадымы? Ире җавап биргән кебек, ягъни ире дә, хатыны җавап биргән кебек, ире дә җавап бирәчәк. Баласы харам кылдымы дип, бала гына түгел, атасы белән анасы да җавап бирәчәк. Ягъни балаң харам кылып эшләп йөреп, син моңар тыныч күңел белән, тыныч йөрәк белән йөрдең икән, һичшиксез моның өчен җавап бирәчәксең. Шуның өчен без аңларга тиешбез менә шул җаваплылык, мәс'улият турында. Шуның өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: Аллаһ субхана ва тааля беребезгә әманәт бирсә, ягъни әманәт итеп кемнеңдер өстенә вали буларак, ягъни безгә бала биреп, һәм бу үлеп китә, ихлас, шул эштә ихласлык күрсәтмәсә. Ягъни безгә Аллаһ субхана ва тааля бала бирде. Без вали булдык балабыз өчен. Һәм балабызга карата ихласлык күрсәтмәсәк, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, ул кешегә җәннәт харам кылынды диде. Ягъни аңларга тиешбез бу мәс'улиятне, бу җаваплылыкны. Без аңар салкын караш күрсәтәбез икән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, андый кешегә җәннәт харам кылыныр диде. Ягъни ул кеше җәннәткә кермәс диде. Шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм безгә әмер итә. Инде кайберләр әйтәләр, үзе барып җитер әле, үзе вакыт килер әле, үзе басыр әле намазга дип. Алай түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, үзегезнең балагызны 7 яшьтә намазга өйрәтегез диде. Өйрәтегез диде. 10 яшьтә укымый икән, җәзасын бирегез. Каеш алыпмы, чыбык алыпмы, җәзасын бирегез. Шул җәза аша намазга бастырыгыз диде. Һәм 10 яшьтән соң кыз белән егетне айырып йоклатыгыз, бер бүлмәдә йокламасыннар дип. Ягъни мәс'улиятне аңлап, мин нитмим әле, кычкырмыйм әле, нитмим әле, үзе сайласын дип әйтү дөрес түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әмер итә. Ягъни җәзасын да бирегез. Абдулла ибн Амр риваят кылган хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: кешегә гөнаһ җитәрлек диде. Ягъни кешегә җәһәннәмгә керергә гөнаһ җитәрлек нәрсәдә, аның астына булган кешеләрне һәлакәткә китерсә диде. Ягъни Аллаһ субхана ва тааля безгә балалар биреп, без бу балаларга тәрбия бирмичә, ул балалар һәлакәткә киләләр икән, без җәһәннәм әһле булачакбыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, кешегә җитәрлек гөнаһ диде. Ягъни безнең бөтен намазларыбыз, уразаларыбыз, нинди садакаларыбызның файдасы булмый. Аллаһ субхана ва тааля безгә балалар бирде икән, шул балаларга тәрбия бирмичә, дини гыйлемне бирмичә, теге бер төрле салкын караш белән игътибарсызлык белдерәбез икән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, ул кешегә гөнаһ җитәрлек диде. Шуның өчен инде без бу мәс'улиятне аңларга тиешбез. Чөнки асылда Аллаһ субхана ва тааля безгә баланы бирә фитри иман белән. Һәм безнең иң беренче вазифабыз шул фитри иманны саклап калырга. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, һәр бала фитри иман белән туа диде. Ягъни Аллаһ субхана ва тааля безгә баланы тапшырган вакытта, ул Аллаһтан танып, білеп туа. Валәкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, атасы белән анасы аннан тәрбияли. Насрани, яһуди яки маҗуси итеп. Ягъни безнең балабызның Аллаһтан белмәүе төп сәбәпчебез без. Аллаһ субхана ва тааля безгә биргәндә, Аллаһтан белгән, танаган бала иде. Шуның өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, иң бөек, иң кыйммәтле нәрсә, атасы баласына бирә алган нәрсә, ул да булса гүзәл холык, тәрбия. Мал түгел, йорт түгел, машина түгел. Инде менә мин байлык җыйдым, балам инде хәзер мохтаҗ булмый дип. Ягъни әйтеп киткән идем монда Умар ибн Абдул-Азизнең сүзләре. Үлеп киткән халиф булара, үлеп китте, 11 балага күп булса 7-8 динар акча калган иде. Шул вакытта аннан сорадылар, син үзеңнең балаларыңа нәрсә калдырдың дигәч, ул әйтә, тақвалык диде. Аллаһтан танып, Аллаһтан куркуын калдырдым диде. Аллаһтан куркалар икән, Аллаһ та аларны калдырмас диде. Ягъни без акча җыябыз, йорт калсын, машина калсын дип, шул ук галим китереп, мисал ишеп китерә икенче халифның балаларын. Һәр берсенә миллион динар кала. Берничә вакыттан соң алар мохтаҗ булып садака сорап йөрүче кеше була. Ягъни без Аллаһтан куркмыйбыз икән, Аллаһ та бәрәкәт бирми. Шуның өчен иң кадерле нәрсә без балаларыбызга калдыра алабыз, ул да булса гүзәл холык, әхлак һәм дини тәрбия. Бала
Аллаһтан курка торган бала була икән, Аллаһ та аны калдырмаячак. Аллаһ та аны саклаячак, ул кеше бәрәкәттә булачак. Шул ук вакытта Аллаһтан белмәгән, харам кылып йөрә торган бала калдырабыз икән, никадәр мал аның кулына калдырсак та, аның файдасы булмас. Шуның өчен бу безнең өчен иң беренче җаваплылык. Икенче яктан бу безнең өчен фурсат. Ягъни бер яктан Аллаһ Субхана ва Тааля бездән сораячак. Бу балаңа тәрбия бирдеңме, гыйлем, дини гыйлем бирдеңме, әхлакка өйрәттеңме дип, икенче яктан без үзебезнең артыбызда намаз укый торган, Аллаһтан таный торган, Аллаһтан курка торган балалар калдыра алабыз икән, безнең гөнаһларыбызны бетерә торган бер сәбәпчә калдырабыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте, кеше үлгәч, 3 җирдә генә әҗер килеп тора торган урын кала диде. Җария садакасы, гыйлем һәм 3нче салих бала. Безнең артыбыздан салих, Аллаһтан курка торган, Аллаһтан таный торган бала кала икән, ул кулларын күтәреп, әтиемнең, әниемнең гөнаһларын гафу әйлә дип дуа кыла икән, бу дуа һич шиксез мәрхүмгә ирешә. Икенче шатлыклы, сөенечле бер хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте, мәйтнең хәле үзгәреп, ул кылмаган гамәлләрне күреп аптырап сорар, я Рабби, бу каян? Мин бу гамәлләрне кылмадым. Бу әҗер каян дип сорагач, әйтелер, синең балаң синең өчен дуа кылды дип. Ягъни без үзебезнең артыбыздан бала калдырабыз икән, Аллаһтан курка торган, Аллаһтан таный торган. Ул безнең хәлебезне, хәтта без кабердә булган вакытта да безнең хәлебезне үзгәртә торган кеше булачак. Һәм бу Аллаһтан тагын бер нигъмәте. Шуның өчен Аллаһ Субхана ва Тааля безгә баланы бирде икән, ихтибарсызлык булмый. Бер шагыйрь әйтә, шин ятим ул әти-әнисе үлгән бала түгел диде. Шин ятим ул балага анасында, атасында вакыты булмаган бала диде. Ягъни безнең балабыз кырыйда була торып, инде аңар вакыт табып, әзне Аллаһ Тааляны танытып, Аллаһтан куркытып, өйрәтеп, дини, әхлакый дәресләр биреп, инде үзебезнең өйрәтергә вакытыбыз юк икән, мәчеткә дәресләргә йөртеп, инде бу җаваплылыкны аңлап тырышырга тиешбез. Үзебезнең артыбыздан Аллаһтан таныган, Аллаһтан курккан балаларны калдырырга тырышырга. Һәм бу беренчедән мәс'улия, без моның өчен җавап бирәчәк. Аллаһ Субхана бездән сораячак. Сиңа бала бирелде, мусульман буларак Аллаһтан таныган бала бирелде. Син аннан кемне тәрбияләдең дип бездән сорау булачак. Аны аңларга тиешбез. Икенче яктан өйрәтәбез икән, үзебезнең артыбыздан дуа кылып торучы бала калдырабыз икән, инде аның дуасы белән Аллаһ Субхана Тааля безнең дуаларыбыз, гөнаһларыбызны гафу итүенә ул сәбәпче булырга мөмкин. Инде һичшиксез бу форсат белән без файдаланырга тиешбез һәм бу җаваплылык турында аңлап, сизеп, инде мөмкин кадәр балаларыбызга ихтибарыбызны күрсәтергә тиешбез. Ва хулу каула хада ва астагфируллаһ ва атубу илейх.